Искренние слова поздравления, теплые пожелания сегодня летят в Богатовский район Самарской области. Свой прекрасный юбилей встречает Салькин Наиль Ильясович. С 45-летием спешат его поздравить папа Ильяс, мама Гульминя, супруга Любовь с детьми Дамир и Ильдар, брат Рустам с женой Альфией, племянник Камиль, племянница Алия, сестра Дания с мужем Усманом, племянницы Амина, Камила и племянник Карим. Наш любимый сын, замечательный брат, прекрасный супруг и лучший папа на свете. Родился в селе Суходол Чердаклинского района Ульяновской области. Здесь же прошло его детство и школьные годы. Смышленый, одаренный сын хорошо закончил сельскую школу и уехал учиться в город Саратов в школу милиции. Свое высшее образование он уже дополучил в Саратовском юридическом институте. Трудовую деятельность начал в родных краях в качестве участкового. С 2004 года по сегодняшний день живет и работает в Самарской области, в Богатовском районе. Работал инспектором ГАИ, в 2009 стал начальником. Работал в транспортной полиции, с 2015 года заместитель начальника отдела в должности подполковника полиции. Сын – наша гордость, наша радость и утешение. Мы знаем, что лучшего сына и брата не сыскать. Наиль всегда отличался трепетным отношением к своим родным и близким. Почитает и уважает старших, бережет и заботится о младших. Его воспитание прекрасно сказалось и на создании семьи. На своем жизненном пути он встретил свою любовь. Замечательные дети Дамир и Ильдар растут на радость маме с папой и всех нас близких. Дорогой сын, любимый брат, сегодня в твой 45-летний юбилей очень хочется передать слова поздравления на родном для тебя татарском языке. Яраткан улыбыз, кадерлі абыйыбыз. Бүгін сенің гаят шатлыклы, шулук вакытта сыкланырлык юбилейің. 45 яшыңда инде син җитәрлек биеклекләр алып, күп нәрсәне аңлап, олы дәрәҗәләргә ирештең. Нинди генә вакытта да, кайсы гына дәрәҗәдә булмасын, һәр вакыт кеше булып кала алдың. Шуңадыр, янәшәңдә синең ышанычлы дусларың, якыннарың булдылар. Кадерле без, матур бәйрәмең белән котлап, сиңа иң беренче чиратта озын, саулыклы, шатлыклы гомерләр телибез. Авыр эшеңдә җиңеллек, гаиләңдә тынычлык тантана итсен. Үзегез яратып үстергән балаларыгыз бары шатлыклар гына китерсеннәр. Безнең белән дә ешрак күрешеп, аралашырга мөмкинлегең булсын. Без сине барыбыз да бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. 45 яшен тутырып, улыбыз олыгайган. Каярада бала чагы, яшьлеге артта калган. Тик әле картлыгына да бигрәк тә ерак әле. Яшеннәрдә яшьнәп кенә җитте бит яшәвем әле. Эшендә шәп җитәкче ул, батыр гаилә башлыгы, туганнар, дус-ишләре дә улымның зур байлыгы. Күзләребез тик тимәсен, тормышы гөрләп тора, аны котлар өчен бүген хатыны табын кыра. Котлы булсын юбилеең, яшә син бәхет тулып, якыннарың өчен һәрчак иң кадерлесе булып. Хөрмәтле Наиль Ильясович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомер бәйрәме, туган көн, ул туган көн, дус туганнары җыелышып, бәйрәм итә торган көн. Котлы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котлы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын.
бәхетле, бик бәхетле, гөреләп бара эшләрең, яныңда янәшәңдә яраткан кешеләрең. Котылы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котылы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Бөтен җиһан кушылсын. Бөтен җиһан кушылсын.